mişa тапталган, кимнең икән шул кадәрле мәхәббәте тапланган. Сары роза, сине кемнәр ташлаган? Сөйгелен ташлар булгач, нигә сөю башланган? Сары роза, сине кемнәр ташлаган? Сөйгелен ташлар булгач, нигә сөю башланган? Сары роза, гырур чәчкә, кемнең назлы бүләге? Әйтелмичә калган сүземе, әллә соңгы теләге? Сары роза, сине кемнәр ташлаган? Сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган? Сары роза, сине кемнәр ташлаган? Сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган? Юл буена ташлаганнар затлы чәчәк розаны, сөюләрне шул чәчәктәй сез ташларга ризамы? Сары роза, сине кемнәр ташлаган? Сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган? Сары роза, сине кемнәр ташлаган? Сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган? Сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган?